Тапшыруның алдагы бәйрәм иртәсен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Дюлемаева Лилия Рафик кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән котлап, аңа беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Рамил Рафикович, балалары Радик һәм Ленарчик, кайнатасы Рафик Фатихович, кайнанасы Халида Касымовна иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, бәхет шәшкәм дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле, үз гомеремдә сине очратып, гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Мине әти иткәнең өчен дә зур рәхмәт сиңа. Балаларым бар булуы белән мин бик бәхетле. Алда да Раббым, әтиле-әниле, аларны үстерергә, аларны олы тормыш юлга чыгарырга да насыйп итсен. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, язсын игелекле гомер итәргә. Насыйп булсын гомер көзебездә бергә парлап, тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Киленебез Лилия, улыбыз Рамил белән бәхетле итеп безне матур гаилә кырдылар. Уңган, бар яктан да тырыш кызыбыз гаиләгә төшүенә без бик куандык. Безнең белән Аллага шөкер татулыкта яшәп киләләр. Лилиябез сыман кеше дә юк бу дөньяда. Ул шул кадәр изге җанлы, гомере буе хәлләрне белешеп, хәленнән килгәнчә ярдәм итеп яши. Аның шул кадәр дөньяви тәҗрибәсе олы. Ул сүз белән дә, эш белән дә дөрес юл күрсәтеп, бары яктылыкка өнди ала. Татлы балакайларыбызга без көн дә дуга кылып, Алладан тик парлы гомер сорыйбыз. Бер-берисенә нык терәк, кирәк булып, матур гомер кичерсеннәр. Әлегә алар бик яшьләр, әмма шушы еллар эчендә алар бар авырлыкларны да бергә җиңәргә өйрәнә башладылар дияргә кирәк. Киләчәктә дә укылган никахларына тап тидермичә, безнең олы шатлыгыбыз булып яшәсеннәр. Кирәк чакта без һәрвакыт аларга ярдәм кулы сузарга әзербез. Уңышлар сезгә гел юлдаш булсын, балалар. Лилиябез, чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Саулыгың ныклы булсын. Корган җылы уягызның учагын сүндермәскә көч куеп, алда да яшә, балакай. Кирәк вакытта миннән киңәш тә, җылы сүз дә ишетергә мөмкинлегең барын онытма. Дус килеш, бер-беребезне аңлап яшик. Киленебез диеп мени, атарга сине дисәк, йөрәгебез өреп куя, без өйдә сине күрсәк. Үз кызыбыз булдың, балам, бигрәк сине сөябез. Әгәр кәефләрең төшсә, бергә янып көябез. Улыбыз Рамилне бигрәк бәхетле итә алдың, шуңадыр безнең өчен кадерле булып калдың. Бәйрәмең мөбарәк булсын, кабул ит бездән теләк. Иң матур җырларның берсе булыр безләрдән бүләк. Кадерле Лилия Рафиковна, чын күңелдән гаилә әгъзаларыгызның теләкләренә кушылып, бүләккә матур җыр да юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Син мәхәббәтемә терелгәнсең, син Ходайдан миңа бирелгәнсең, син гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны
гомерлеккә. Лилия Рафик кызы Дюльмаеваны 35 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан әнисе Рауза Акрамовна котлап, шулай ук җылы теләкләрен җиткерергә ашыга. Кадерле балам, бүген сиңа карап сокланып яшибез. Әле яңа гына дөньяга туган идең сыман. Бүген инде тулы чәчкә булып үзең табын түрендә утырасың. Яраткан кызым, кызы бар кеше бәхетле. Ни дисәң дә кызлар нишкә күңелле, михербанлы булалар. Ата-анасын ташлап калдырмыйлар дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Ул чыннан да эчке яктан да тышкы сыйфатлары белән дә бик гүзәл кеше. Гаиләсендә булдыклы хатын да, әни дә ул. Минем хакта кайгыртып яшәгән олы җанлы якыным да. Ул шатлыкта да, кайгыда да беренче булып килеп җитә. Алдыда Раббым бәхетләрен күпселмәсә идең, сыкланырлык гомер юлы узып, саулыгың какшамыйча яшә. Балаларыңның игелекләрен күреп гомер кичер. Бәхетең ашсын, ташсын, шатлык сөенечләрең мулдан агылып килсен. Гаиләңдә гомер буе тынычлык тантана итсен. Эшеңдә бары уңышлар көтсен. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт дигәннәре сезне зинһар уратып узсын. Мин сине бик яратам, балакаем. Котлы булсын сөеклем туган көнең. Чәчкә тулы майда тугансың. Әллә инде шуңа күрәмедер җәй кояштай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп, җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсенче кайгы борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән балакаем, изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Лилиябез чәчкә булып матур гомер кичерә. Безгә көн саен тик шатлык, сөенечләр китерә. Кызларда кышлар язмышы. Үсеп җиткәч, очты ул. Анардан да уңганрак хатын-кыз да юктыр шул. Кояштан да ягымлырак туды батур улларым. Тормышы күңеңдә алар булсыннар уң кулларың. Нинди эшкә тотынса да бар да хәленнән килә. Лилиямның елмаюы яшәүләргә дәрт бирә. Котлы булсын бәйрәмнәрең, бездән бар изге теләк. Сайлап алган җырыбыз да булсын сиңа зур бүләк. Хөрмәтле Лилия Рафиковна, туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Һәркемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым.
сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле, язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Лилию Рафиковну Дюльмаеву с 35-летним юбилеем от всей души спешат поздравить и сестра Хава с супругом Ильшат, племянница Диана и Азалия из города Тольятти. Дорогая моя сестренка, любимая наша тетя, мы очень хотим, чтобы в день рождения ты согрелась теплом сердец наших, напилась наших добрых мыслей и прекрасных пожеланий, зарядилась уверенностью и положительной энергией родных, близких и друзей на весь следующий год. С детства ты была для меня поддержкой, защитой и опорой во всем. В учебе, в отношениях с друзьями, врагами случалось всякое. Мы ссорились и даже дрались, но потом обязательно мирились, ведь в наших жилах течет одна кровь, и нет людей на свете ближе и роднее. Спасибо тебе, дорогая, за любовь, поддержку и понимание. Родная, с годами ты мне все дороже. Я скучаю и часто думаю о нашем детстве. В твой день рождения с любовью возлагаю к твоим ногам букет красивых, откровенных слов. С улыбкой встречай каждый новый день. От юбилея в жизнь не уйти, они как неизбежность наступают. Ведь главное, что ты сквозь годы смогла пронести тепло и сердечность своей души. И твоя прекрасная семья, которую ты бережешь и холишь, есть тому доказательством. Пусть твоя жизнь будет безоблачной, как небо над пустыней, полной, как кувшин хлебосольного кавказца, долгой и интересной, как Млечный Путь. И пусть всегда светятся счастьем твои глаза, как полярное сияние над полюсом. Желаем никогда не терять любимых и дорогих людей. С каждым годом, чтобы дружба крепла и не старела. Праздники в твоей жизни становились ярче и только пополнялись друзьями. Любимая и единственная моя сестренка. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе здоровья, внимания, улыбок и тепла, чтобы ты никогда не грустила и не унывала, чтобы сбывались все твои заветные мечты. Знай, что я очень счастлива иметь такую сестру, как ты. 35 – прекрасен возраст, можно горы все свернуть. С юбилеем, сестренка, самый ты счастливый будь. Вдохновения и удачи, и любви тебе в придачу, безграничной, настоящей и, конечно, море счастья. Чтоб глаза не знали слез, самых ярких в небе звезд, чтобы светом освещали и теплом, чтоб согревали. Дорогая Лилия Рафиковна, присоединяемся ко всем теплым пожеланиям и шлем в подарок песню на родном языке. Примите и будьте счастливы.
Biz yakınlar balacaktan Şun tuğanlar apa sinin Biz bir şişme suvan eşip Bir tamardan üskendiler Durmuş yolun birge kişken Jon sirdeşler apa sinin Biz bir şişme suvan eşip Bir tamardan üskendiler Durmuş yolun birge kişken Jon sirdeşler apa sinin Жылы қолар тербеткеннер Салып бізні бір бишікке Құдай берген туғанлықны Юғалтмайық біз атмайық шерге Біз бір шешме суын ішіп Бір тамырдан өскенділер Тұрмыш yolun бірге кешкен Жан сірдешлер апа сінің Yıllar bizni жиңе алмас Берішмәлі әйсін көңіл Бір жыр болып мәңгі яшар Туған жанлы апа сіңір Біз бір шешме суын ішіп Бір тамырдан өскенділер Тұрмыш yolun бірге кешкен Жан сірдешлер апа сіңір Біз бір шешме суын ішіп Бір тамырдан өскенділер Тұрмыш yolun бірге кешкен Жан сірдешлер апа сіңір Тұрмыш yolun бірге кешкен Жан сірдешлер апа